Tamam. Oo. Çirmekay'da okuyayım mı? Çirmekay. Çirmekay. Bir zaman bir savdagar көп итеп көршәктәр эшләгән. Барды базарга алып барып һатырга булган. Базарга китеп барганда арбаһына бер көршәк төшеп калган да, шул көршәкте бер мәл сыскан күреп калган. Шундан нимә дип һораган? Çirmekay. Был тирмәлә кем яшәй? Тавыш бирмәгән әйме? Шуннан сыскан тирмәгә ингән дә яшәй башлаган. Тирмәне кем күреп калган, Ләйлә? Baka. Бака күреп калган. Тирмәкәй, был тирмәлә кем яшәй дип һораган. Шуннан сыскан нимә дип әйткән, Ләйлә? Min sıskan. Min? Ahim. Min baka. Шуннан Uyanırım kuğa. алар шулай итеп өсәүләп яшәгәннәр. Шуннан тирмә эргәһеннән төлке йөгереп китеп барган. Çirmekay. Был тирмәлә кем яшәй? Мин сыскан. Min sıskan. Min baka. Min kuyan uzun kulak. Әйе, һин кем? Ahim kim? Мин төлке бикә. Шуннан кем күреп калган тирмәне? Кем ул? Bu ne? Тирмәкәй, был тирмәлә кем яшәй? Һин кем? Мин. Kuğu. Шуннан кем килгән? Аю килгән. Зур. Тирмәкәй, был тирмәлә кем яшәй? Алыгыз мине лә үзегезгә тигән. Мин тирмәнең башына утырам, кыегына менеп утырам тигән. Шулай итеп, аю тирмәнең кыегына барып утырганда, тирмәне емергән дә куйган. Сыскан, бака, куян, төлке, бүре сак касып өлгергәндәр әйме? Шулай итеп, аю тирмәне ваткан.